bu 5-нче китап. Туган ягым кышлары. Балалар бакчаларында настольный китап, өстәл китабы, татарская кухня, татар халык ашлары. Бүтән монда ошауларны без үзебез пешердек. Безнең классиклар Пеленшер еллар тик тора. Мөхәммәд Мәгдиев, Илдар Юзеевлар, алар томниклары да чыкты, алар тик тора. Нурмаркет дигән китап кибете бар иде Казанда. Узак вакыт сатылмыйча яткан китапларның бәясен хәтта 10 сумга төшерәләр иде. Мин шул язучыларга прям кычкырасы килә, ник алып халык арасына очрашуга йөрмисә, ул бит 10 тәңкә генә тора торган түгел. Әлмәнәм дә тора иде безнең бесплатно бушлай дигән бик күп китаплар торатты. Менә татар әдәбиятына шундый җиңеллек бирә торган, рәхәтлек бирә торган әсәрне язучы авторлар бармы? Зифа үпкәләсә дә, үпкәләмәсә дә, ул мәхәббәт романнары җиңел укыла торган. Базарда хәзер арзанга гына менә шундый шамаиллар бар, дугаларны хота белән язылган. Мин менә Instagramга менә шушындый дежурный күрсәткән моментны куйган идем, ул просмотр ярты миллион булды. Исәннәрмесез, саулармысыз? Әйче проекты сәламли сезне Чаллыдан, минем туган ягым. Казанда дөнья кадәр әйбер төшергәнебезне инде сөйләдем, кайбер проектларны сез инде күрдегез. Инде килеп җиттем Чаллыга. Монда да шулай күрсәтерлек кешеләр, күрсәтерлек матур әйберләр җитәрлек. Менә бер адым ясадым да һәм килеп чыктым менә шушындый бик матур җиргә. Бу Чаллыдагы татар кибете. Монда нәрсә генә юк. Менә минем артымда китаплар да бар. Әнә теге якта шамаиллар да бар. Әнә теге почмакта футболкалар да бар. Менә монда балалар китаплары бар. Җаның нәрсә тели, менә татар кешесенә монда рухи азыкта табарлык һәм башка төрле үзенең күңелен канәгатьләндерерлек әйберләр бар. Ләкин сорау туа. Бүгенге глобализация шартларында һәм бүтән нәрсә маркетплейсларда булган чакта һәм кешенең милли әйбергә кызыксыну бәлки сүрелү бар дип бәлки ялгышлык та булыр. Бәлки чыннан ниндидер күтәрелеш бардыр милли өлкәдә. Менә шушы сорауга җавап алу өчен мин килдем шушы татар кибетенә. Бүгенге шартларда шәһәр җирендә татар кибете һәм татар товарлары белән эшли торган кешеләр бүген ничегрәк яши? Татарга нәрсә кызык түгел? Шушы сорауларга без җавапны нәкъ менә шушы репортажда табачакбыз. Асапа, сөйләшик әле шушы кибетнең чишмә башы турында. Чөнки мин үзем Чаллы егете, менә мин үземне белә башлаганнан бирле сезнең кибетегезне дә беләм. Менә миңа инде 33 яшь, бу кибеткә ничә яшь микән? Үземә кызык, яшьтәшләр микән, юк микән без? Бу кибет синнән яшьрәк, 20 елдан артык инде безнең эшли башлаганга. Без 105-нче универсамда, 105-нче универсамда эшли башлаган идек. Ул вакытта 5 квадратный метр иде. Безнең кибетне скворечник дип йөртәләр иде. Менә Аллага шөкер, шуннан бирле эшләп киләбез. Бездә инде татар китабы сатып кем яши дә, кем акча эшли дә, кем бай дигән сүз менә әллә ничә кеше әйтте, бик абруйлы кешеләр әйтте. Аллага шөкер, без исән-сау яшибез, безнең эшебез дәвам итә. Менә традиция буенча дип әйтиммесең инде, эшнең дәвамы булгач, ул булган эш дип атала бит, була торган, барып чыккан эш дип атала. Асапа, ни өчен менә милли өлкәдә үзегезне сынап карарга булдыгыз? Чөнки бит инде ризыкта сатып бай була, бай түгел акча эшләп була иде. Башка төрле юнәлештә каян килә нәкъ менә шушы милли, чөнки сезнең кебекләр Чаллыда бик әз бит. Юктыр да ул, менә шушы милли өлкәдә шулай озак еллар үзен сынаган эшкуарлар. Беләсеңме, мин беренчедән бик тырыш кеше. Мин бу сорауга үземә җавап бирәм инде. Менә безнең бит инде Чаллы КамАЗ запчастлары сатсам мин кем булыр идем? Бәлки мин миллионер, миллиардер булыр идем дип менә тырыштыгым дип. Аннан мин бу миңа бик узак башта әйләнгәч, КамАЗ запчастлары сата торган кибеткә кирип карадым. Мин монда эшли алырмын микән дип, менә кызык әйбер инде бу. Юк, минеке түгел. Менә миңа яшәргә җитә, Аллага шөкер, бу минеке. Менә бу бит иң беренче эшеңдән акча эшләм дип түгел, күңелеңә менә яраткан әйбер булып, эшең шундый булса, хобби булса, эшләргә рәхәт, яшәргә рәхәт. Асапа, нинди кыенлыклар белән чуаштыгыз кибетне ачкан вакытта? Гомумән товар бар идеме? Әллә товарны бик авырлык белән эзләргә туры килә идеме ул заманда? Бу 2000 еллар башы булып чыга бит, әйме? Бу инде бу 99 ел булган. Ул вакытта безнең татар китаплары гына сата башлады. Китап 3 сумая, 3 сумга алабыз, 5 сумга сатабыз. Ул вакытта 2 сум, ул вакытта да 2 сум күп акча түгел. Берәр машина китап алып кайтабыз, чират турып алып бетерәбез. Анда инде
ул зур акча эшләү түгел инде. Ниндидер оборот буладыр, ул бит аны күтәрергә кирәк, тошырга кирәк. Альфнур абыйга рәхмәт, ул менә бөтен өчен анда үзең генә түгел бит әле. Үзең синең эшнең кухнясы да бар. Аны алып барырга да кирәк. Аннан эшне башлаганда Безен түбәтәй сорап килә башладылар. Шәһәрдә улай бирләр юк иде, мәчетләрдә бер-ике түбәтәй. Аннан соң матур итеп түбәтәйләр эшли башладылар, колфаклар эшли башладылар. Һәм шуны без әкрен-әкрен берәнтекләп җыя башладык. Аннан дини әйберләр сорый башладылар. Һәм менә шулай эшли торгач, бер вакытны кибетләрдә Тукай китаплары бетте. Ничектер ул бит Татарстан китап нәшриятләрендә, шундай хөкүмәтнең нәшриятләрендә план буенча бара. Белмим ни өчендер ул 1-2 ел Тукай китабы булмады. Безне сүгәләр инде. Иң беренче нишләп юк, шынап та Татар китабы сатасың икән. Ул Тукай иң беренче булырга тиеш. Әллә ничә төр олыларга, балаларга рус телендә, татар телендә булырга тиеш. Мин аннан соң авторский права дигән әйбер бар бит инде, шуны өйрәндем дә. Беренче тапкыр бу 2010 еллары бугай китап чыгарырга булдым, беләсезме? Ул китап Тукайның әкиятләрен ике телдә, менә бөтен законлы итеп инде художник, рәсем ясап, шул китапны чыгарып, әйбәт кенә саттык. Сез авторлык хукукларын кемнән алдыгыз? Авторский бин хукукны бер кешедән дә алмадым. Кеше үлеп 50 ел вакыт үтсә, һәм аның наследник, урысча әйтәм инде, наследниклары булмаса, автор хукугы белән кулланып була икән. Теләсә кем ала. Теләсә кем ала, кулланып була. Тукайның үлгәненә бит инде ничә ел. Аның дәвамчысы юк, шуңа күрә моны курыкмыйча кулланып була. Менә белештем инде мин, бөтенесен законны национальный китапханәләрдән бөтенесен белешеп, шулай итеп Тукай китабын эшләдем. Сезнең башыгызны ашамасыннар өчен аннан соң. Закон дигән әйбер дә бар. Һәм мин закон теге русча әйтәләр бит, законопослушная гражданка России дип әйтәм инде. Лишь ортак проблема кирәкми бит. Һәм менә сөйли башлагач китап чыгару буенча хәзер минем 31 чыгарган китабым бар. Язучы түгел. Эштән кешегә эш бар бит ул. Мәсәлән, кемнәр менә Тукайны чыгардыгыз дисез? Тукайны чыгардым, Тукайның 2 китабы чыкты. Аннан соң, оногыма 1 яшь булганда, ничектер хайваннар турында матур китаплар чыгарасым киләдер, 1 яшьлек балага. Бер кешегә әйтмичә, сюрприз итеп, оногымның 1 яшь тулганына, аннан соң үзебезнең экземплярларга инде оногым Каринага 1 яшькә бүләк дип яздырып, русча, татарча китап эшләдем. Бик матур чыкты. Аны без бик күп саттык, аның тиражы бик күп сатылды. Сон әйтеп күсию инде, ул китапны без ел сайын чыгарып 5 төрле китап чыкты. Аннан инде Карина, әби, мин инде бәләкәй түгел, мин зур кыз, бу китапны чыгармыйбыз диде. Беләсеңме, ул китапны һәр берсен 10 мең тираж белән чыккандыр. 2 мең, шулай 1 мең итеп чыгарып, Аллага шөкер, субханалла дип әйтәсем килә. Мин башта үземнең беренче чыгарган китабымны күрсәтәсем килә, ул Тукайның 3 әкияте, русча, татарча, Суанәсе, Шурайлы һәм Кәҗә белән Сарык. Аннан Тукайның шигырьләрен мәктәп өчен, балаларга куллану өчен Тукайның туган телдән башлана инде бөтен шигырьләре. Тышын күрсәтегез әле тагын бер тапкыр. Димәк, менә шушы тышын сез үзегез рәссамын табып, әйме? Ясаттыгыз рәсемнәрне. Әйе, рассам белән эшлим. Рассамнарга таләпләрем бик зур, бик таләпчән кеше инде мин вакланам. Дөресен әйткәндә, кайбер чакта үземдә вакланганыма үземдә аптырап бетәм, үзем ачуымда килә. Ләкин менә шушы таләпчән булуның результаты, нәтиҗәсе булып, матур китаплар килеп чыккач, мин дөрес эшлим икән дигән нәтиҗәгә киләм. Бу китапның тарихы бик кызыклы. Минем татар милли киемнәре белән хайваннар турында шундый матур китап чыгарасым киләдер. Һәм аның сәбәбе дә булды. Оногым Каринага 1 яшь тулуга, мин моны секрет итеп бер кешегә дә күрсәтмичә, Каринаның 1 яшь тулганына үзебезнең берничә экземплярга монда инде яздырып артына, бу китапта язылмаган. Китап чыгардым.
Каринның бір еш тулғана шыққан китап бұл. Біз аны Каринның китаплары деп йөртәбез. Һәм ул әкрен генә 5 китапка әйләнде. Менә мондай әйдә Менә монсы да су астына сәяхәт. Шундай рәсемнәре матур. Кем рәссамы Алсапа? Монда Гулназ рәссамы художество мәктәбендә эшли. Бик матур итеп эшләде, шундый эшенә якын килде. Ә менә бу китап турында, бу 5нче китап, Туган ягым кышлары. Бу безнең балалар бакчаларында настольный китап, өстәл китабы дип әйтсәм дә ялгыш булмас, чөнки безнең Татарстан кышлары балаларга таныштыру өчен кыскача гына информация кышлар турында һәм бик матур бик матур рәсемнәре куелган. Алсапаттан бер тапкыр әйтик, бу сезнең үзегез чыгарган китапларыгыз, шулай бит? Бу минем үземнең чыгарган китаплар. Текстларында үзем яздым, интернеттан файдаланып инде бөтенесе эшләнгән, үзем эшләгән китаплар. Һәм шулай ук менә татар халык татарская кухня, татар халык ашлары. Монда без фотограф чакырып, бүтән монда ашауларны без үзебез пешердек. Шундай матур бу китапны да бик халык бик ярата, аның дизайнеры менә бик матур итеп эшләде безгә. Шундай мин бик яратам бу китапны. Һәм халык бик яратып ала. Бәясе дә арзан. Менә бу ел әле чыгардык. Карина әкият яздым әби дигәне. Оныгым аның китабын чыгардык. Каринның китабын күрсәтеп китәсем килә. Менә Каринның китабы дип әйттем бит инде, Каринның китаплары. 5нче китап чыккач, Карина әйтте: "Әби, мин инде зур кыз, мондый китапларны бүтән чыгармыйбыз" ди. Нинди китап кирәк аңа? Быел үзе әйтте: "Әби, мин әкият яздым" ди. Сөйли аңлап бетерми, кызым WhatsApp-ка җибәрәле. Һәм тыңлап карадым, идеялары матур, әкрен. Менә китапка чыкканда да менә буларны бөтенесен тикит, что ли дигәннәрне. Кызым әйдә, монда сыймый сүзләре моны төшереп калдыр. Юк, әби, моны калдырыйк, пожалуйста. Шулай итеп, аның белән бик матур итеп, менә бу тешләрне дә аның белән ул уйлап әйтте. Алсапа рәсемнәре искиткеч матур. Минем әле хәтта мондый сыйфатта эшләнгән китапны, татарча китапны күргән дә юк. Беләсеңме, мин тагы бер кат әйтәм инде, бик таләпчән, мин менә күзләрем күрә. Мин менә китап чыгаручыларга бу инде секрет, бу секретны бәлки әйтергә дә кирәкмидер. Кеше эшләсен, кешенең эшләгән эшенең нәтиҗәсе булсын өчен әйтәсем килә. Рәссамнар өчен дә иң беренче рәсем ясаганда хайван ясыйсыз икән, кешене ясыйсыз икән, күзләренә игътибар итегез. Күзләр янып торырга тиеш. Чөнки тормышта да Линар, менә килешәсеңдер дип уйлыйм. Кешенең күзе янып тора икән, аның эше әйбәт бара, аның тирәсендә дуслары, туганнары һәрвакыт җыелышкан була. Ул кеше бик бәхетле була. Алсапа, менә шушы бүгенге көнгә чаклы кибетнең нинди авырлыклары белән очрашырга туры килде? Авырлык. Менә гел мәсәлән, гел сүлпәнәйгән сатуга карата кызыксыну биткән, кеше бик әс килгән еллар бар идеме? Бар, ул период белән дә шундый бар. Менә хәзер утырабыз, бездә генә түгел, бүтән сату буенча шундый хәзер Валбрислар, Озоннар, алар да бит инде бар, әйме. Аннан соң аренда зур инде, налог зур инде. Аның санап китсәң, бик күп авырлыклар бар. Алып кайтасың, тиражны күбәйтеп аласың. Остатык кала күбәйтеп. Аны яңадан бушка таратасың. Ул синең акча бит инде. Сатылыр дип алып кайтасың. Сатылмышы да калган әйберләр була. Һәр нәрсәнең үзенең авырлыгы, мин ничек дип әйтәм, ул вакыт андай гына авырлык үтә, иң мөһиме сәламәт булырга кирәк, узын гомерле булырга кирәк. Гаиләдә тынычлык булсын, дуслык булсын, исән-сау булсын, бөтенесе иң мөһим әйбер шул. Ул авырлыклар узгынча авырлыклар. Алсапа, менә заманында хәзер белмим бар микән, юк микән, Нурмаркет дигән китап кибете бар иде Казанда. Ул Татарстан китап нәшриятының фирменный кибете бит. Менә анда китаплар узак вакыт сатылмыйча яткан китапларның бәясен хәтта 10 сумга төшерәләр иде. Менә ул чыннан да адәм көлкесе. Менә Зифа Кадырова белән интервью эшләгән идем. Ул әйтә, менә шул 10 сумлык арзан китапларны җыеп Башкортстанга алып кайтып халыкка тарата идем ди.
Білесің, өзіміздің жазушыларын қайбірде кебітке кіресің, Уфада өзіміздің неге кірсен, енді қайбір китапларны 10 теңгеге қалдыралар, списывиттелер, 10 теңгеге қала. Шундай қалын түгі хөкүмет шығарған китаплар, 10 теңгеге қалған, чүнки алар сатылмай, алар оқылмай, нетілмей. Мен ушул жазушыларға прям қышқырасы келе, ник алып, халық арасына ұшырашуға ермесе, ол 10 теңгеге тұра тұрған түгіл. Либо кіші шул не білән тынышлана, хөкүмет шығарды, ол шықты, шуның білән бітті деп ойлайлар. Өзлерінің китапларын, шу 10 тәңкеге қалып жатқан китапларын мен жиып алам да, алып қайтам, мен тігияқларға қайтқан вақытта, анда татар китаплары тоже әз, башқыз китаплары, татар китаплары әзейме. Шул китаплар қызғаныш, 10 тәңке болып ятулары. Алар шул әзірек қызықсынып, китапларын үйлеріне апайтып салып қойсынlar, бөлек итерге, нитерге демесең инде 10 тәңке болып ятырға тиешті. Менә сезнең кибеттегездә, мәсәлән, шундый татар китапларының 10 сумга җиткән шаклары бармы? Biz аны әлемнәмдә тора иде безнең бесплатно бушлай дигән бик күп китаплар торатты. Хәзер безнең алар 50 сум. 10 сумга итмәдең инде. 10 сумга бирә башласаң, сдача табып буны бит әле кешегә. Шуңа күрә біз менә шундый әйберләр, китаплар күрсәң, менә классиклар йота-йота, Фатих Әмирхан Еники, аның турында әсәрләре. Бұл миңа аны инде кызлар, әйдә моны бушка өләшәбез, әйдәне, мин аны биясен тоттым инде башта име. Ну бит тузан җыеп ята, таушала, урын ала. Күңелгә авыр булса да куеп, халыкка шушы бәягә булса да калсын дип әйтәбез бар. Классикларын, без бит инде классикларын бүтүнебез бергә, бүтүн республика мәктәптә укыганда, мәктәп вакытында укыган, аларны белгән халык ни өчен классиклар шулай тузан җыеп ята? Безнең классиклар беленешәр еллар тик тора. Бу менә классиклардан Мөхәммәд Мәгдиев, Илдар Юзеевлар, алар томниклары да чыкты, име? Алар тик тора. Кешенең ничектер тормышка карашы үзгәрдеме? Аннан соң тормыш минем малай әйтәйинде, минем туганнан бирле бездә кризис. Шул кризистан кутылу өчен кешегә любовный романнар кирәк, җиңел романнар кирәк. Укырга кеше шунда кирип китә дә, бөтен проблемасын онытып, шунда йөри инде, матур тормышта йөри инде. Менә бәлки шуның белән дә бәйледер инде. Безнең яшәешебез, яшәү принципы үзгәрде. Теге элек бит инде социаль ничек дип әйтим икән, безне бит инде коммунизмга барабыз дип әйттек, безнең уйлар икенче төрле иде. Хәзер иң беренче урында акча табырга кирәк, яшәргә кирәк ничектер. Бәлки шуның белән бәйледер. Асапа шулай менә безнең татар әдәбиятында менә чөнки үземне гел күзәтеп бара торган кеше дип мактанып әйтә алмыйм, шуңа күрә сездән сорыйм. Менә татар әдәбиятында шундый җиңеллек бирә торган, рәхәтлек бирә торган, теге бер төндә укыла торган әсәрне язучы авторлар бармы? Кемнәрне бик яратып укыйлар? Бар. Хәзер вакытта инде менә син дә беләсең, Зифа белән оралашабыз. Шунлап та аның 7 китабы татар телендә чыгарды. Халык яратып укый. Әйе, ул татарча любовный роман дип әйтәм. Мин аны Зифа үпкәләсә дә, үпкәләмәсә дә, ул мәхәббәт романнары, җиңел укыла торган. Ләкин аның һәр сүзендә киңәш язылган. Җиңел итеп укыла кешегә. Бик күп кеше үзенә киңәш ала, ничектер үрнәк ала аннан. Үзенә күрә бер энциклопедия, именно тормыш энциклопедиясе. Менә гади телдә шундый матур итеп берсе белән берсе бәйләнеп әйтеп язылган. Халык минем иң беренче сүзем әйтә торган. Зифа татар халкын китап укырга өйрәтте. Менә Зифаның китаплары чыгакканчы, аның шаклы китапка тартылу биткән, кимегән иде. Аныңча Нәбирәне укыйлар иде. Нәбирәнең менә бик күп саттык инде без Мәдинә. Хәзер Нәбирәнең китаплары 2 китабы бар аның. Мәдинә Памаликованың китапларын әйбәт кенә укыйлар. Гөлсинә Галимуллина Собандан аның китапларын укыйлар. Гүзәл Галламова аның да китапларын әйбәт кенә укыйлар. Менә ул журналист, алар бу кызлар журналистлар. Алар инде бөтен язуның таләпләренә туры китереп язалар. Тагы менә әйтәсем килә, Айгөл Әхмәт Галиева турында. Әхмәт Галиева турында. Шаллы кызы. Ул
Білімі бойынша да, һәм аның тілінің матурлығын көрсеңіз, китапларын язып тұра, ол енді біздің Тотар театрында Әдәби бүлек мүдире де болып ішлей. Искиткіш тілі. Хәзір яңа шықты Альфира Кадырова, яңа язушылар шығып тұра. Рауия Шайдуллина, Сәния Галиуллина китаплар шығып тұра, әкірін сатып тұрабыз. Бұлай халық үлкен ешті келелер, әдәби китап оқиды. Біздің кибетнің yüzі қошы болып, қазір яулықлар тұра. Тотар яулықлары көресің, бұл біздің рәсім, һәм біздің логотипні біз мұнда яздырып шығарабыз. Һәм мен енді нешік деп айтайым, сатып алушылар, егітлер келсе бейректе, өзіңіздің бөлек қоласыз бет яулық. Рәхметімні яулыққа яздым, берем деп әйтегіз дейм. Егітлер бік сүйіне олалар, иротлар. Яулықларының сифатлары түрлі, атласныйлар да бар, хлопок да бар. Әлі хәзіргене қойдып жетерге тиеш кашемир, шуны күтебіз. Сүлгілер шигебіз, бұлар бізнекі, біздің шиккен сүлгілер, оляпқышлар біздің өзі бізнекі. Әні шигеле, сіз өзіңіз үйге қойдып шигеп отырасыз ма? Бұл біләнің ме? Біздің вышивальный цех, Тимурның вышивальный цехы бар. Ол өзек программасы біздің. Бүтін язуларыны, бүтін ресімлеріні ол өзі разрабатывает программада. Аннан кішіде бізге заказчик білән, аны біз келішебіз, согласовать етебіз. Хәм шевронларда, организациялар, ресторанларда кіл әйбірлер шегерге беріп тұралар. Сіздің сатып алушының шынды бір портретін сүретлесе болса, кімдер келе, кімдер йөри, тасвирлей аласыз мені, шул әйтек орташа портретін сатып алушыңыздың? Біздің көресің бет, ассортимент түрліше. Тотар китабынан башлаған ек, дини бір, түбетейі, қолфағы, тотар яулықлар ішлетті қазір, оляпқыш, шоллы сувенирі. Шуңа көре, біздің ассортиментіміз бік түрлі болған шекілі, біздің сатып алушы да бік кең талаплары да, алар үзері де бик көп түрлі. Шулық әби бабайлар да келе, болалар да келе, алар әлі фотография келелер, қазір дәрісліклер, дефтерлер бойынша. Һәм біздің шетел қонақлары да келе, Қытайлар да келе, Италиядан келген кішілер де, шындай түрклер бик көп келе, үзбеклер, шындышылар бик көп келе. Аннан біздің бик yoratқан сатып алушыларымыз деп айтайым, жетекшілер. Алар біріншіден қимметлі бүлеклеріні қорилар, енді біздің бетінде сату әйбет болсынға, ансы ешірін батырын түген, аларға ең бірінші аларының телеплері кішіде болмаған әйбір, сифатлы бейеден тұрмайбыз. Аларға нәрсе керек? Аларға шоллы сувенирі. Кімнен үш әтесіз? Қойын табасыз онды ұсталарыны? Ұсталарыны ізлейбіз енді. Интернет, Аллаға шүкір, интернет бар бейді. Интернет біле бүтінісін қоланабыз. Аның біле міне қазір Тимур білен Олия бігейбет шүғылленелер. Олия кім о? Олия ол Тимурның қотыны. Келеніңіз болып шыға? Келенің болып шыға. Аллаға шүкір, бик матур бар. Субханалла деп айтып қоямында. Қазір міне кішіні кибітіне ешетем дейсең, нендейдір оригинальность бұларға дейш. Хайр, Хужаның да, кибетнің хужасының да, директорының да, һәм кибетнің де өзінің yüzі бұларға дейш. Нендейдір өзінің бренд деген әйбір бұларға дейш. Қазіргі уақытта шамайыны көрсетір едім. 27.500. Бұл алтын су егіртіп ішленген пластик. Мұнда 2 доға yazылған, һәм сағаты да бар. Қиммет деп айтайын доғай бір кіші. Нешік деп айталар әлі? Ошаған білмей, тураған біле. Бүтін үсін құша башласаң, бейесі әйбеткіне келіп шыға, әлі тошламаларда өсейбіз. Бұл мәе қойдан, қойын қойта тұрған, кім ішлей тұрған бұл? Бұл Түркияда фабричный. Фабрикада ішленген, бик матур, аның ортлары да шындай матур етіп ішленген, әйбет. Хәм аннан тағы бір әйбір, бұл шамайылларда, бұл картиналарда дұғалар дұрыс язылған. Біз аңа гарантия береміз. Çünkü базарда қазір орзанға ғына міне шындай шамайыллар бар, оқып болмай, дұғаларны дұрыс хотасыз, хота біле язылған. Ансы енді дұға үлгеш дұрыс болса әйбет бейді. Мұның іші шамайыларын сатылған бар мұсың осы апа? Әлі сіздің жүзік қашы болып тұрған кебетінің сатылын іші ятыр?
керек кіші ола. Her товарының өзінің сатып алушысы. Асапа, сізден күнләшушілер бар ма екен? Неше ойлайсыз? Çünkü бит инде оңышлы кешедән бигрәк тә бездә татарда бит инде ул көнләшү гаяты бар. Менә андый көнчелекне сизәсезме? Мин де уңышлы дип, без әкрен генә эшлибез, әкрен генә яшибез. Мин хәзер менә әйтәм бит, социаль сетләрне алып барам, WhatsApp'та статуслар алып барам. Мин әле Козмәсендә сату оештырам, я мин берәр җирдә Казанда, я Омскида менә син йөрисең, син рәхәтләнеп теге кайберсе әле гүләт итәсең дип тә куяйын димме. Мин анда инде Мин үземнең чирләп ятканымны хәзер яшь барган сайын әзрәк инде авырып таласың, ансын күрсәтмим, ансын инде. Шулай дөрес. Ана инде минем сеңлем бигрәк тә апа. Күз тие. Менә бу инде үзебезнең өчен әйтәм. Шул кеше көндәшкәнгә, я артык сокланып карагандыр инде, кем белә инде көндәшкән кеше көндәшсен инде, мин инде аңа игътибар итмим. Аллаһ Тәгалә бар, Аллаһ Тәгалә мине саклый, мин аңа ышанам, мин аннан сорыйм һәр вакыт. Шулай. Ну, Асапа, безнең бит өлкәгез шундый, эшеңне күрсәтмичә эшләп тә булмый. Халыкка күрсәтмәсәң, ул бит акаем белән нәрсә барлыгын. Шуңа күрә сез теге үзегез аркылы бит кибеттәге бөтен әйберләрне күрсәтәсез. Мин беләсем бер вакыйга искә төште. Менә безнең автомобиль тапшыручыга тиеш, бәлки бу интервью Кайшы ул инде чыккан булыр. Бәтәч тәгәрмәч дип атала ул безнең. Менә ул журналистлар пары дип әйтимез Зөлфәт белән Чулпан. Мин әле күптән түгел аларда интервьюда булдым. Зөлфәт журфак бетергән егет, әйме? Ләкин тутты да ул журналистикадан автомобиль дөньяга күчте һәм хәзер уңышлы гына эшләп килә. Машиналарны бик яхшы белә, татарча бик яхшы сөйләшә. Бергә эшлибез тапшыру. Менә шуларның туена дип алар мине чакырганнар иде. Мин нәрсә бүләк итәргә белмичә, әйтем, акча бүләк итәргә кирәк һәм татарча конвертка салып бирергә. Мин ул вакытта Чаллыда идем, килдем сезнең кибеткә, моннан конверт алдым. Һәм Әлфинар апа дидегез бит, әйме, кассада? Әлифнур. Әлифнур, мин сораганым, әйтем, сатулар ничек барасың? Ул көн ахыры иде, менә сез өченче килгән кеше ди. Мин шул вакытта шул кадәр мен әйтем, йөрәгем әрнеде, татар кибетенә килүчеләр шул кадәр аз микән. Ну, сез менә әйтегез, бераз оптимистик рух кертегез, ул кадәр әз түгел әле, ул көне генә бәлки шулай булгандыр, әйме? Өченче генә кеше килгән дип. Бер тапкырда килмәгән менә көннәр бармы, бер кеше дә бер кирип карамаган. Әле бары керәләрме карый? Кеше кирип карыйлар инде. Ул Әлифнур апа ноль күрсәтә андаймы. Безнең бит вагай бер. Ул теге менә бер 100 тәңкәлек магнит сатып кына, менә шуны шәй белән калган әйберләр була. Без ничек дип әйтим, менә минем шаклы тырышлык белән мин менә Зирәгә әйтмәдем, КамАЗ запчасте сатып дип индеме. Мин аңа кирип китсәм, анда да эшләрем. Моның шаклы күңел белән теге җанга рәхәтлек тапмасым, мин анда шунда бәлки бик зур уңыш, күбрәк акчалар эшләгән булыр идем. Монда зур акчалар эшләп булмый. Дөресен әйтергә кирәк, зур акчалар эшләп булмый. Менә Тимурның үзенең аеры бизнесы бар, аның әкрен генә бара, Аллаһка шөкер, Алиянеке дә үзенеке бар. Монда шул җайга салынган көндәлеккә җитәрлек менә зур безнең выезднойлар, дидем бит инде күргәзмә сатулар эшлибез, шулар белән ничектер расходларны капларга нәйләргә инде. Яшерен батырын түгел. Яулык сатканда, апа, бу яулыкларны ничек матур итеп бәйлек микән дигән сораулар биргәч, мин хәзер яулык бәйләү серләренә өйрәнә башладым. Хәзер сезгә дә мастер-класс күрсәтәм. Аннан күргәзмә сатуларда мин һәр вакыт аларны мастер күрсәтү белән бәйләп барам. Халык бик ярата, бик рәхмәтле. Менә хәзер менә ашык кофта белән мине Коръән ашына чакырганнар икән. Вакыт есть. Хәзер яулыкны алдым, эш пишмакладым. Игътибар итегез, тискәр ягы белән куйдым, бүкләдем. Һәм аны мин шиеп куям. Бошыма әкрен генә итеп, менә шушылай шиеп куйдым. Һәм тагы игътибар. Менә бу яулыкның икенче ягыннан әкрен генә бошны чыгарабыз. Особысыз куя кашыктыгыз. Хәзер ошыкма. Менә. Минем түшемдә капланды. Яулык матур итеп булып ничектер образлы ясап куйды, чәчемдә капланды.
Bunun bir ataması var mı? Bu yol şiyünün mü? Менің бір отамасы да yok. Мен мына Инстаграмға мына шушындай дежурный көрсеткен моментына қойған едім. Ол просмотр 2 миллион болды. Бик көп отзывлар келді. 2 миллион просмотр алған мастер-класс бұл. Особо belki şuşu videonun da 2 milyon kişi qaragaş 1 milyonga tolaşa Allah versin. Amin, amin. Особо өзіңіз турында қысқаша ғана сөйлеп кетіңіз. Міне тумышыңыз белән сез кайдан һәм менә шушы милли өлкәгә мәхәббәт каян килә? Кем тәрбияләде микән сезгә менә шушы милли хисләрне? Мен үзем Алабуга районыннан, Илмәт авылыннан. Кайсы авыл? Илмәт авылы. Илмәт, әйе. Илмәт авылы. Алабугада укыдым. Пединститутта минем әтиәниләрем мәрхүм инде. Әни безнең менә ул шигырь уйлап табады сразу. Бер нәрсә булса и ул Мин менә мәктәптән библиотекадан китап алып кайтам, ул аны иң беренче ул укыйдыр. Шундый менә китап жанлы кеше иде. Аннан китапханәдә эшләдем дә инде татар китаплары без анда сатуда оештыра башлаган иде. Юк икән, аңлап, менә шулай дип әкрен-генә ничектер үзеннән үзе кереп китте. Хәзер чынлап та без менә сөлгеләр чигәбез, ничектер үзебез өстибез, ассортиментны киңәйтәбез. Шулай дип әкрен-генә инде белмәм. Kızım oğlum var, Timur Şollu'da, kızım Kozan'da yaşıyor. Kızınız qaysı ülkədə? Kızım psikolog bulup işləyir. Ailesi yok hala, oğlumның 2 kızı var, 2 onağım var. Bir yaratam onaqlarımı, alar özü ayrı bir dünya. Әмма менә искәрчтә Карина турында әйтегез бит ул кичкенә чакта аңа атапсыз китап чыгаргансыз. Менә олыгая төшкәч, бераз яше арткан сайын менә шушы яшькә туры килә торган тагын китаплар чыгара алдыгызмы сез? Әллә андый Каринаның юк, Каринаның гына чыгара алмадым. Анда ничектер хәзер бит балалар икенче төрле. Минем уйлау икенче төрле. Шуңа күрә һәр кеше үзе булдыра алган эшне генә эшләргә тиеш. Мин аны эшләп чыга торган түгел. Шуңа мин аңа тотынмыйм да. Менә Карина белән ул безнең бик скромницарак иде. Теге тыныч кына үз җаена гына йөри торган бала иде. Әкрен генә аңа элегрәк роликлар, менә без аның белән клиплар, монда рекламировать итәргә без постоянно әйберләр төшерәдик. Башта инде бер утырып эшләйдер. Мин моны төшмим дип. Аннан инде шундый матур итеп кенә инде бер 10 тапкыр монтаж белән чыгара идек. Хәзер менә бер елга якын мин аңа әйтәм, кызым, менә шушылай итеп төшергә. Әби татарча гына әйбәт кенә сөйләшә. Хәзер Аллага шөкер, адамнар да укый. Әле отличница булырга тырыша. Әйе, Алла берсе, ударница булып барадыр, 1-2 4 генә чыгып бара. Әби аңладым. Артист. Мин аңа шаккатам, ул аны каян уйлап таба, менә бергә шөгыльләнгәч, ничектер ачыла бала. Ярый, Сапа, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Линар, менә әйтәсе килгән сүзем. Без монда менә татарлыкны күтәрергә, без татарлар яшәсенгә тырышабыз Шаллыда. Минем эшне дәвам итүче улым Тимур тырыша. Һәм мин карыйм, Линар дигән Шаллы егете Мәскәүдә нинди матур итеп үзенең татар блогын алып бара. Шунда егетләр барында, безнең дәвамчылар барында, Тимурлар, Линарлар барында. Алла бирсә, татар теле яшәячәк, татар халкы яшәячәк.